Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, Әнкарада 14 сәгатьсез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Динле тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында 1000 еллыкның беренче чиреге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруыбызда исә Бакара сүрәсенең 185 һәм 186 аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһның исме белән. Рамазан ай кешеләргә тугры юл күрсәтүче, ялганнан хакыйкатьне аера торган дәлилләр белән Коръән иңдерә башлаган айдыр. Шуңа күрә шушы айга килеп ирешкәннәр ураза тотсын. Хаста булганнар яки сәфәрдәгеләр тотылмаган көннәре хисабынча башка көннәрне ураза тотыр. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, кыенлык теләми. Санаулы ураза көннәрне тәмам итеп, сезгә тугры юл күрсәткән өчен Аллаһны олылагыз, шөкр итегез. Бәндәләрем минем турыда сораштырсалар, әйт, мин һәр кешегә бик якын торам. Миңа дуга кылганнарның теләкләренә җавап бирәм. Алар да тугры юл белән барыр өчен мине ишетсеннәр, миңа ышансыннар. Мөхтәрәм, сез Бакара сүрәсенең 185 һәм 186 аятларын тыңладыгыз. Ислам дөньясы Рамазан айына аяк басты. Бу айда ураза тотыла. Ураза сәхәрдән башлап ахшам азанына кадәр ашамау, эчмәү, ир-хатын якынлыгы кылмау димәктер.
акылы камил булган, балык яшенә җиткән һәр мөселманга ураза тоту фарыздыр. Ураза ислам җәһәтеннән бәдән белән дә, рух һәм җан белән дә башкарылган гыйбадәт. Рамазан аенда ифтар һәм сәхәр ашлары ашала. Рамазан аенда уразадан тыш тагын бер гыйбадәт исә таравих намазы. Таравих Рамазан аена махсус. Ясту намазыннан соң укыла торган намаз. Бөтен ислам дөньясының Рамазан аен котлыйбыз. Шушы изге айда тәүбәләрнең кабул ителүен һәм дөньяда тынычлык, иминлек булуын теләп калабыз. Израиль hüҗүмнәре 15 айдан артык вакыт буе Газзаның зурылышын җимерде. Бу куркыныч сугыш 47 меңгә якын фәләстинленең үлеменә китерде. Миллионнарча кешенең өйләрен ташлап китәргә мәҗбүр итте һәм Газзадагы аскырманы туздырды. Ләкин бу яу чынлап та беттеме? 2025 елның 15 гыйнварында Израиль һәм Фәләстин каршылык хәрәкәте Хамас арасында утны туктату килешүе игълан ителде. Бу килешүнең максаты төбәктә сугышны мәңгелеккә бетерү. АКШ, Катар һәм Мисыр арадарчылыгында айларча алып барылган сөйләшүләрдән соң бу килешү 2024 елның 19 гыйнварында рәсми рәвештә гамәлгә керде. Ләкин бу килешү нинди шартларны үз иченә ала һәм Фәләстиннең киләчәге өчен ул нәрсә аңлата? Бу бүлектә без элеккеге АКШ илбашы Джо Байден 2024 елның май аенда тәкъдим иткән планга нигезләнеп төзелгән килешүне җентекләп тикшерәчәкбез. Бу килешүдә нинди вәгъдәләр бирелә, билгесезлекләр һәм киләчәктә нәрсәләр булачагын аңлатачакбыз. Нәтиҗәдә бу утны туктату килешүе чыннан да даими тынычлыкка китерерме, әллә ул Израильнең Фәләстин халкына каршы һөҗүменең тагын бер бүлеге генәме? Сез Газзада утны туктату уалучан өмет язмасын тыңлыйсыз. Израиль һөҗүмнәре аркасында меңләгән фәләстинле Газзада яшәгән җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр булды һәм хәзер алар Төньяк Газзада Әл-Рашид яр буе юлы аша үз көчләре белән кайта башлады. Тыштан караганда төбәктә тормыш әкренләп җайга салына кебек, ләкин бу Израиль һәм Хамас арасында төзелгән тәүге утны туктату килешүе түгел. 2024 елның май аенда да ике тараф сугышны туктату хакында килешкән иде. Беренче карашка бу яңа килешү элеккегесенә бик охшаган кебек күренә, тик җентекләп тикшергәндә берничә мөһим аерма бар. Башта бу ике килешү арасында үзгәрмичә калган урыннардан башлыйк, чөнки шактый охшашлык бар. Ике килешү дә гуманитар ярдәмгә басым ясый һәм бу сугышның уртасында калган гади кешеләрнең хәсрәтен җиңеләйтүне максат итеп куя. Килешүләрнең төп маддәләре гомерләрне саклап калу һәм төбәкне торгызуга юнәлтелгән. Беренче исә әсир һәм тоткыннарны алмашу. Ике килешүдә дә Израиль белән Хамас арасында әсир һәм тоткыннарны алмашу зур әһәмияткә ия. Соңгы килешүдә бу тапшыру эшләрен этаплы рәвештә башкару планлаштырыла. Килешү 3 төп этапка бүленә. Тәүге этапта 42 көн эчендә Израиль 1900 фәләстинле тоткынны иреккә җибәрәчәк. Өстенле хатын-кызлар, балалар һәм олы яшьтәгеләргә биреләчәк. Шул ук вакытта Хамас та 33 Израиль әсирен этаплы рәвештә азат итәчәк. Хәзерге вакытка кадәр Израиль 300 артык фәләстинле тоткынны иреккә җибәрде. Алар арасында Израиль төрмәләрендә иң озак яткан мәхкүм Мөхәммәд әл-Туста бар. Ул 1985 елда кулга алынган һәм Израильгә каршы һөҗүм оештыруда гаепләнеп, гомерлек төрмәгә хөкем ителгән. Хәзер гуманитар ярдәм мәсьәләсен карыйк. Газза Израильнең даими һөҗүмнәре нәтиҗәсендә авыр гуманитар кризиста. Төбәк аскырмасы тармар булды һәм ярдәмнәрне мөмкин кадәр тиз кертергә кирәк. Шуңа күрә ике килешү дә азык-төлек, медицина товарлары һәм ягулык кертүне өстенлекле максат итеп билгеләде. Утны туктатуның беренче этабында һәр көнне Газзага гуманитар ярдәм төягән йөзләрчә йөк машинасы керәчәк. Чиратта Израиль гаскәрләренең этаплап чыгарылуы.
Ике килешү дә Израиль гаскәрләренең Газзаның халык күпләп яшәгән төбәкләреннән этаплап чыгуын күзаллый. Бу киеренкелекне киметү һәм гуманитар ярдәм эшчәнлекләрен тизләтү өчен мөһим адым. Израиль гаскәрләре Газзаның эчке районнарыннан чыгачак, әмма шик буенда калачак. Бигрәк тә алар Газзаның төньягындагы Рафах шик буе капкасы һәм Филадельфия коридорында кабат урнаштырылачак. Икенче этап беренчесеннән соң 16 көн узгач башлана һәм Израиль көчләре 50 көнгә тулысынча шыккан булачак. Газзаның кабат торгызылуы. Мәктәпләр, хастаханәләр һәм өйләр кабат төзелергә тиеш. Ике утны туктату килешүе дә Газзаның кабат төзелүенә зур әһәмият бирә. Тик бу җиңел эш түгел. Израильнең һөҗүмнәре нәтиҗәсендә 42 миллион тоннадан артык җимерекләр барлыкка килде. Бу зур кабат торгызу процессын Мисыр, Катар һәм Берләшкән Милләтләр оешмасы җитәкләячәк. Ул еллар буе дәвам итәчәк. Хәзер 2025 гыйнвардагы һәм 2024 елның маендагы килешүләр арасындагы аермаларны карыйк. Израильнең хәрби урнашу төбәкләре хәзер тагын да аермачык. 2024 елның маендагы килешүдә Израиль гаскәрләренең кайда калачагы билгесез иде. 2025 гыйнварында бу төгәл билгеләнә. Моннан тыш әсирләр алмашу өчен куелган кагыйдәләр дә тагын да анык. Бу килешү Фәләстиннең киләчәге өчен нәрсә аңлата? Бу утны туктату, Израиль һөҗүмнәрен бетерү, Газзада гуманитар кризисны җиңеләйтү һәм сугышта хәрабәгә әверелгән төбәкне кабат торгызуны максат итеп куя. Тик тынычлыкка илтүче юл әле һаман бик озын. Бу адым кимендә өмет биреп тора, ләкин даими тынычлык китерерме? Моны вакыт күрсәтәчәк. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе бүлемдә очрашканчыга кадәр исән имин һәм хәбәрдар булыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Америка Кушма Штатлары җитәкчелегендәге коалиция көчләренең Саддам Хусейн идарәсендәге Гыйракка каршы башлаган беренче һәм икенче фарсы култыгы сугышлары бу гасырның беренче ширегендә якын көнчыгыш регионындагы барлык тотрыксызлыкларның нигезен барлыкка китерә. Гыйракның 1990 елның 2 августында Кувейтка һөҗүме белән башланган процесс АКШ кул астында Англия, Франция, Сауд Гарәбстаны, Сүрия һәм Мисырны да кертеп 28 дәүләтнең БМО карарларын тормышка ашыру өчен Гыйракка хәрби хәрәкәте белән төгәлләнә. Сугышның Шүл дәвылы операциясе дип аталучы җирдән хәрәкәт өлеше исә 1991 елның 24 февралендә башлана. Якынча 100 сагать дәвам иткән әлеге хәрәкәт нәтиҗәсендә Кувейттагы Гыйрак көчләренең зур өлеше юк ителә. Беренче фарсы култыгы сугышы Гыйракның утны туктатуны сорауы белән төгәлләнә. Саддам Хусейн идарәсе Кувейтны аннексияләү уеннан кире кайта, сугыш компенсациясын түләү һәм масса күләм юк итү кораллары өчен БМО контролен кабул итә. Тик бу солых 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң АКШ белән Гыйракның тагын бер тапкыр кара каршы килүенә киртә булмый. Ул чордагы Америка илбашы Джордж Буш Аль-Каида террорчы оешмасы ясаган бу һөҗүмнәрнең артында Саддам Хусейн идарәсенең торуын алга сөрә һәм аның БМО карарларын бозып масса күләм юк итү кораллары җитештерүен дәвам итүен сөйли. АКШ җитәкчелегендәге коалиция көчләренең Гыйракка каршы икенче фарсы култыгы сугышы 2003 елның 20 мартында башлана. Гыйракка бәйсезлек операциясе исеме астында Америка һәм берлектәш илләрнең 295 мең гаскәрие Кувейт чигеннән Гыйракка керә.
Төркия ise 2003 елның 1 мартында ил парламентында 1 март меморандумы атамасы белән тарихка кергән тавышка кую нәтиҗәсендә Гыйракка карата хәрби хәрәкәттә катнашмый. Берлектәш гаскәрләр белән Гыйрак армиясе арасындагы бәрелешләр тиз арада төгәлләнә һәм Багдадның басып алуыннан соң Саддам Хусейн идарәсе хакимияттән читләштерелә. Озак вакыт качып йөргән Саддам Хусейн эләктерелә һәм үлем җәзасына тартыла. 2004 елның 2 мартында БМО әзерләгән хисап исә Буш идарәсе алга сөргәннең нәкъ киресен, Гыйракта масса күләм юк итү коралы булмавын ачыклый. 2022 елның 24 февралендә Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин телевидение аша Украина белән сугыш башлануын игълан итте. 2014 елда Украина территориясендә башланган кораллы бәрелешләр һәм Русиянең Кырымны аннексияләү турындагы белдерүдән соң арткан киеренкелек Путинның бу игъланыннан соң рәсми хәлгә килде. Ике илдә мобилизация игълан итеп сугышка керде. 1992 елның 26 февралендә Карабах сугышы вакытында әрмән бандалары Хуҗалы шәһәрчегендә коралсыз гражданларны үтерә. Бу кан кыйышта 106-сы хатын-кыз, 83 бала, барлыгы 613 кеше үтерелә, 487 кеше авыр яралана һәм 1275 кеше тотык итеп алына. Мәетләрне тикшерү күрсәткәнчә, башлары киселгән җәсәтләрнең күбесе яндырылган һәм күзләре чыгарылган. Кеше хукукларын күзәтү оешмасы Хуҗалы кан кыйышын Карабах сугышы вакытында булган иң күләмле үтерү буларак бәяләде. Галәм юлы сериалы һәм фильмнарында уйнаган Мистер Спок роле белән хәтергә кереп калган Леонард Нимой 2015 елның 27 февралендә күзләрен мәңгелеккә йомды. Сериалның 1966-1969 еллар арасында экраннарга чыккан беренче бүлемендә урын алган Нимой шуннан соң төшерелгән фильмнарда да Галәм юлы төркемендә иде. Төрек әдәбияты дөньясының символга үрелгән шәхесләреннән берсе танылган язучы һәм шагыйрь Яшар Камал 2015 елның 28 февралендә 92 яшендә вафат булды. Гомере буе милли һәм халыкара мәйданда исәпсез бүләккә лаек күрелгән әдипнең иң танылган әсәре исә 32 ел буе язылган һәм бик күп телләргә тәрҗемә ителгән Нечкә Мәмәт роман сериясе. Мең еллыкның беренче ширеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының TRT динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 килогерц-лыгында. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән
3w.trt.net.tr яnsызык татарча интернет сәхифәсе аша һәм кесә телефоннарының TRT динне кушымтасы аша. Вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Ташуларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.